Бүген 13 май көнне кадерле киявебез, яраткан тормыш иптәшем, сөекле әткәебез Хәбибрахманов Алик Ринат улы матур туган көнен каршылый. Шул форсаттан сезнең тапшыру аркылы без, якыннары, кайнанасы Роза, кайнатасы Каюм, хатыны Зөлфия, балалары Марс, Зарина, Эмир, балдызы Гүзәл, кызы Эльвина, балдызы Лилия кытлап китәр идек, дип башлана әлеге кытлау хаты. Атлаш, Тольятти, Смоленск шәһәрләреннән килгән матур теләкләрне Тольятти шәһәренә мин бик куаныч белән очрам. Безнең якыныбыз Башкортстан Республикасының Стәрлебаш районы Учасан авылында дөньяга килә. Авылда гади егет булып үсеп, башлап мәктәптә укый. Аннары музыка мәктәбендә баянист факультетын тәмамлый. Соңыннан армия сафларында намуслы килеш хәрби хезмәтен үти. Армиядан кайткач, Себердә Газпромда эшли, ләкин язмыш җилләре аны Тольятти шәһәренә китерә. Һәм без шунда очрашып, бер-беребезне яратып, гаилә кырдык. Бүгенге көндә ул заводта эшли. Гаиләбезгә беркеттә кияү килеп керүгә без бик шат булдык. Аллага шөкер, киявебез бик уңган, кулыннан ни бар эше килә. Җәй чыккан сайын килеп ул безгә дә булыша. Бик зур рәхмәт үзенә. Безгә ул кияү генә дә түгел, ә үз улыбыз кебек бик якын балабыз. Сиңа кадерлебез туган көнеңдә, иң мөһим теләгебез ул Раббымның кызганмыйча саулыгын бүләк итүе, бәхетләреңне арттырып сиңа бирсен иде. Ә бәхетең ул безнең янәшәдә тату гомер кичерү. Тормышыңда уңышлар гел юлдаш булсын. Без беләбез, күпме генә эшең авыр булса да син зарланмый яшисең. Бар тырышлыгың да гаиләң өчен. Синнән үрнәк алып, балалар да кызыллык китермичә йөзләребезгә үссеннәр. Әлеге матур сыйфатларың аркасында ике дөнья бәхетенә иреш. Без сине бик яратабыз. Кадерле кияү балакай, котлы булсын бәйрәмең. Кабул ит ихлас күңелдән бездән теләк бәйләмен. Улыбыз дип йөртәбез, кызыбызны биргәнгә. Рәхмәт, бәхетле итеп син балабызны сөйгәнгә. Котлы булсын туган көнең. Ал бездән изге теләк, ярату һәм хөрмәт итү, шушы ул олы бүләк. Күзләреңә карап синең бар күңелем шатлана. Яратудан сине җаным йөрәгем канатлана. Барсы да бар, шөкер кылып яшисе дә яшисе. Балаларым өчен диеп күп алда эш эшлисе. Әле бик яшь, картлык ерак, рәхәтлән җаным шуңа. Синдәй ир атлар булсалар бар эшләре дә уңа. Бәхетле бул, кайгы күрмә, гаиләң яныңда булсын. Бүгенге матур бәйрәмдә күңелең шатлыкка тулсын. Кадерле Алик Ринатович, без дә бар якыннарыгызның матур теләкләренә кушылабыз һәм бүләккә җыр юллыйбыз. Бәхетле булыгыз. Су чәчрәтеп, сулар керүләр, күңелемдә онытылмас булып, мәңге калды матур мизгелләр. Кайда калды гүзәл балачагым, онытылып, уйнап йөрүләр. Әнкәемнең ыршасын белеп, курка-курка өйгә керүләр. Кайда калды балачагым,
чәчәк тотып, мәктәп усагасын атлавым. Укытучы апа белән бергә зур тактага хәреф язганым. Кайда калды гүзәл балачагым, онытылып уйнап йөрүләр. Әнкәемнең ырышасын белеп, курка-курка игә керүләр. Кайда калды гүзәл балачагым, онытылып уйнап йөрүләр. Әнкәемнең ырышасын белеп, курка-курка игә керүләр. Әнкәемнең ырышасын белеп, курка-курка игә керүләр.